Дегене. Монда яна и микрофон яна эшли. Иштелеме, иштеле. Хәерле көн. Без Әкият Курчак театрының 85-нче сезон премьераларына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Һәм безнең кунакларыбыз Яппарова Роза Сәйетнур кызы, Татар дәүләт Әкият Курчак театры директоры, Россияның һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Зиннуров Илдус Насих улы, Татар дәүләт Әкият Курчак театры баш режиссеры, Россияның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Шуктиев Юрий Яковлевич, Татарстанның атказанган артисты, Нуриева Рузиля Нуретдин кызы, Курчак театры артисткасы. Роза Сәйетнуровна, беренче сораубыз сезгә. Быелгы сезон премьералар турында сөйләп китсәгез иде, нәрсәләр белән безне куандырачаксыз? Микрофон. Хәзер театрда репетициялар бара 13 декабрьдә Фанис Яруллинның Йолдыз тапкан кыз дигән әкияте буенча спектакль күрсәтеләчәк. Фанис абыйга быел 80 яшь тулды, шуңа күрә без хәтта бөтен эшләрне ташлап, аз гына репертуарга үзгәрешләр кертеп булса да, аның әкиятен күрсәтергә уйладык. Пьесаны Ркаил Зайдулла язды. Спектакльгә музыканы Мәскәүдә Шамсуддинова язды. Ул хәтта Америкадан кайтты, репетициялар да булды. Әле менә 3нче көн генә китте. Һәм спектакльнең рәссамы Алтын битлек номинациясы да берничә мәртәбә номинант булган. Домини Санкт-Петербургта беренче Курчак театры бар. Ул Домини исемендәге Курчак театрыннан Татьяна Мельникова дигән рәссам катнашты. Аннан соң, әлбәттә, без яңа елга Елкаларда 3 спектакль татар телендә уйныйбыз. Һәм елка безнең беләсезме спектакль кебек 45 минут чыршы әйләнәсендә бара. Күбесенчә бит театрларда 5 минут, 20 минут бара ул, безнең ул спектакль буларак бара. Чөнки һәр баланың үзенең елка янында биисе дә, җырлыйсы да, шигырь сөйлисе дә килә. Без шундый максат куябыз үзебезгә, балалар һәрберсе үзләрен күрсәтсеннәр, уйнасыннар дип, һәм менә 20-25 ише без аларны татар телендә уйныйбыз. Безнең театр 2 телдә эшли. Шуңа күрә, әлбәттә, рус чыршыларына заявкалар 1 сентябрьдән бик күп кабул иттек без. Шуңа ишетеп тә беләсездер, бер көн эчендә бөтен сатылып та бетте билетлар. Ләкин безнең татар һәм рус группларын кушып елка янында уйныйбыз без бу яңа бинада. Чөнки сорау бик зур. Театр аны тамашачыларның соравында әлбәттә искә ала, шуңа күрә шулай эшләйдек. Аннан соң инде яңа елдан соң рус телендә сказка царе Салтани эскизлары кабул ителде. Театрда безнең яшь режиссер Рафаэль Тагиров дигән егет эшли. Башта безнең культура институтын бетерде, аннан Санкт-Петербургта режиссерлыкка укып кайтты. Менә эскизлар кабул ителде инде. Аннан соң Илгиз Зәйниев, аны инде әйтеп торырга кирәкмидер, режиссер, Камал театрында эшләүче артист, режиссер да. Ул зурлар өчен Әлфия дигән спектакль өстендә алар баш рәссамы белән театрның эшлиләр. Чөнки беләсезме, без гастрольләргә бик йөри театрыбыз. Менә күптән түгел генә дә Магнитогорскида, яңа гына Барнаулдан кайттык. Татар диаспорасы белән очрашабыз кая булса да. Һәм Магнитогорскида татарлар зурларында хануман алып барган идек рус телендә. Татарчада зурлар өчен спектакль күрсәтмәссезме икән дип, хәтта зур хат язганнар иде. Шуңа күрә менә Әлфия дигән әсәргә тукталырга булдык. Аны Илгиз Зәйниев яза. Беләсезме, менә Әлфия залы турында Роберт Батулла, Рабит Батулла язган иде китап. Анда мин үзем дә беренче кашыл китаптан укыдым. Әлфия әйткән, мин беренче мәртәбә 4 яшымда скамья астына качып Курчак театры спектаклен күрдем. Шунда ул бик матур җырны отып алып, аны берничә ел җырлап та йөри. Курчак театры белән аның
кисешкен жері бар біздің театр белән. Менә Эдит Пиаф турында да күргәнегез барды, фильм, китаплар да бик күп. Менә безнең дә татар халкының бик җырчысын күрсәтәсебез килә тамашачыларга. Менә зурлар өчен спектакль өстендә Заграк эшли театр. Аның эскизларын гына менә рәссам инде 2 мәртәбә күрсәтте, бер 50 эскизын гына күрсәткән. Анда бит тотып алырга кирәк, Әлфия апаны белгән кешеләр бик күп. Шуңа күрә Курчак ул бик зур, ничек дип әйтим сезгә, Курчак театры рәссамы бик җаваплылык тоеп эшләргә тиеш. Уларның берәр мимикасын, елмаюын, нәрсәсен тотып алмаса, ул Курчакны кеше танымаса, анда спектакль була алмый, үзегез дә аңлыйсыз. Менә әлегә планнарыбыз шундый, безнең әле баш режиссер да монда калганын аңа да әйтергә, калдырырга кирәктер миңа. Илдус Насыхович, безнең бу сезонда куелачак спектакльләрнең эчтәлегенә тукталып китсәгез иде, һәм сездән сорыйсы килгән иде драматургия турында. Менә заманда Бухараев куйган Апуш кебек шундый вакыйга булырдай спектакль, пьеса язучы драматурглар бармы? Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Тагын Русия турын сүзенә әстәп шуны әйтәсем килә. Безне күптән инде балалар, татар балалары яратып караган әкият гөрие бар, ул Шымбай. Безнең фестивалебездә Курчак театры фестивале Шымбай фест исемен йөртә. Шул нияттән без инде күптән ул менә Шымбай белән булган әкиятне сәхнәгә куясыбыз килә. Заманында ул театрга нигез салучыларның берсе булган Сәләхисни Шымбай турында үзе язып, ул спектакль куелган иде. Без аны тагын балаларга күрсәтәсебез килә. Без берничә драматургка игътибар итеп, аларга әйтеп караган идек, ләкин әле бүгенге көндә менә ул Шымбайны матур итеп язучы юк иде. Безнең театрыбызга Светлана Дорожко дигән драматург та, режиссер да килеп Харурчи дигән спектакль куйган иде. Ул төрле җирләрдә, төрле халыкларның әсәрләрен үзе язып, үзе куя. Без аңа игътибар иттек. Менә ул хәзер үзенең Питерда яши, ул үзенең эшли торган аның рәссамы бар. Алар бергә хәзер менә бу татар фольклорын бирәк дә Шымбайны өйрәнеп, безнең өчен яңа пьеса иҗат итәләр. Ул безгә май азагында килеп, рус һәм татар телләрен бирәк, татар телендә менә шул әсәрне сәхнәгә куячак. Менә бу Русия турында сүзенә репертуар киләчәк сезонда 19 елда да булачак репертуар турында шуны әйтәсем килә. Инде эчтәлекләренә килгәндә, әлбәттә, Туфан Миннулла әйтмешли, нинди генә әсәр булмасын, ул баштан үзенең эчтәлеге белән җәлеп итәргә тиеш тамашачыны. Шул вакытта гына ул кызыксынып карыячак. Һәм инде әлбәттә тигәки бу драматург эшләгәндә без яңа темалар күтәрелгә телибез. Менә әле генә карап иттем мин, белмәгән кешек Рузал Мөхәммәд язды. Ул бүгенге көндә татар теленә игътибар булырга кирәк, үз телен белергә кирәк дигән тема күтәрелә. Аннан соң хәзер менә безнең театрыбызда бик актив рәвештә Фәнис Яруллинның Йолдыз тапкан кыз әсәре менә бу буйла репетицияләр бара, 14-дә инде 13-дә аның премьералары булырга тиеш. Мин инде күптән бу шәхеснең иҗатына игътибар иткән идем. Аның әсәрләрен укыганнан соң мин шундый гаҗәпләндем. Ничек инде шул менә яшьтән үк менә шул үзенең йөрүстәге сәләтен югалтып, урынысында ятып та шундый матур тормышка мәхәббәт тудыра торган әсәрләр иҗат иткән ул. Аның иң беренче әсәренә, минем Йолдыз тапкан кыз әсәренә күзем төште, игътибар иттем. Аны әкияте белмәй, алар бөтенесе притча кебек әсәр итеп язылганнар. Ул да кеше менә бу һәркемнең үзенең йолдызы булырга тиеш. Йолдызы күктән төшә, йолдыз әгәр дә күңеле якты булса, әгәр дә кешеләргә мәрхәмәтле булса, шул вакытта һәр кешенең үзенең йолдызы була дигән аның фикер ята. Нигезендә без аны Ркай Зайдуллага тәкъдим иттек. Ул аны матур гына иттереп ул пьеса язды. Бик матур әйбер килеп чыгачак, бик матур булачак. Анда утлар белән күп эшләнә. Менә әйткәнебезчә, Санкт-Петербургтан без рәссам чакырдык. Ул бик уңган, теге булган рәссам дип әйтәсем килә.
Аннан соң без һәр вакыт инде актив рәвештә драматург белән эшләргә тырышабыз, эшлибез, яңа фикер әйтергә телибез. Шул нияттән без хәзер татар һәм рус телләрендә яңа пьесалар тудыр өчен конкурс иҗат иттек, игълан иттек. Берничә әсәр килде, ләкин әле бүгенге көндә менә бу әсәр әйбәт, моны тотып куярга дигән әле андый пьеса килмәде, бәлки килер, әле аның вакыты бар. Театрыбыз ике телдә эшли. Рус һәм татар телләрендә. Ике залда без эшлибез. Анда кайбер әйтәләр, кичкенә залда гына юк, безнең татар группасы зур залда да эшли. Рус группасы кичә залда да эшли. Безнең ул бүленү юк дип әйтәсем килә. Тамашачыларның менә бу әйтергә теге теләгеннән чыгып инде без ул спектакльләрне зур һәм кичә залларда куябыз. Труппабыз зур, 32 артист эшли, 2 рәссамыбыз бар, 2 режиссерыбыз бар, 40-тан артык спектакль бар. Безнең репертуарыбызда рус һәм татар телләрендә эшлибез. Киләчәктә дә шулай эшләргә җыенабыз. Балаларга һәрбер нәрсә без күргән куелган әсәр, ул әлбәттә кызыклы булырга тиеш. Балаларга яңа фикер әйтергә телибез. Менә шул юл белән эшлибез. Гафу итегез, мен әйтеп китәсем килә, менә уйлыйлардыр. Әлбәттә безнең рус группасы зурраграк. 16 спектакль татар телендә һәм 11 артист татар группасында эшли. Бик күп сорау бирәсез, хәзер бирәчәксез, инде нишләп 50-гә 50 эшләмисез дип беләсезме? Аның өчен бит мәктәпләрдә татар теленең укытылуы кирәк. Факультатив буларак кына түгел, фән буларак. Чөнки без шимбә, якшәмбе көннәрендә ата-аналар белән чакырабыз. Тамашачыларны кассаша киләләр барса да, уку көннәрендә әлбәттә без мәктәпләр белән эшлибез. Ул бездә генә түгел, бөтен җирдә шулай. Biz менә 7 мәртәбә Төркиядә булдык, иң зур шәһәрләрендә Төркиянең: Истанбул, Анкара, Адана, Измир, 4 миллион кеше, Бурса, башкаласы Төркиянең һәм башкалар. Бөтен җирдә мин һәр вакыт залда бит инде карыйм, укытучылар, иратлар көбесе икәнлеген әйтеп иткән идем. Һәм анда да уку көннәрне бөтенесе балаларны күлпәкот белән алып киләләр. Коллектив белән, аны беркем дә Bütün dünyada şolay birkim de ana ile andi karauını alıştırganı yok. Şolay мен 82 yılına Fransa'da buldum. Paris'da da anda bigirek de Charleville-Mézières degen şehir. O bütün dünya kurşak teatrı, bilgiçlerin, artistlerin festivaller ötkere, konferensiyalar ötkere. Paris'da da Charleville-Mézières'da da şolay Fransa'da bağlarına mektepten klas alıp gelirler. Şuna göre mekteplerde mine bilesizmi, tatar tili fakultativ bulup kına okutulgaç, men әлі ойланам, ничек рус балаларын коя калдырып, татар балаларын алып келирлер екен деп. Шуңа күрә театр әлбәттә зур роль уйный балаларына татар теле белүдә, ләкин театр гына ул проблемаларны хәл итә алмый. Әгәр дә мәктәптә татар теле фән буларак укытылмаса, шимбә ялкын инде киләләр ата-аналар белән, ләкин әле алар бит мәктәптә күлпәкот белән килгәннән соң беләсезме, сочинение иншада язалар, рәсемнәр дә ясыйлар. Ул спектакль карау белән генә бетми, аның миңа калса файдасы бик зур. Тел белүдә дә, менә класс белән килүнең һәм спектакльләр турында сөйләшүдә дә безнең театрда педагог бар. Ул мәктәпләрдә алар белән диспутлар үткәрелә, сөйләшүләр үткәрелә, һәм әдәби бүлек мөдире Дилия безнең залда утыра икән. Педагог та Дилия да мондалар. Шуңа күрә, менә әлбәттә ул проблема да бар. Аны ишетергә туры килә. Театр, шулай тиеш, булай тиеш дип. Бер кеше әйтмешли, баканың да койрыгы булырга тиеш, ләкин әле аны төптән карасаң шулай. Мәктәптә фән буларак та татар теле укытылса, әлбәттә театрга да эшләү җиңелрәк булыр иде татар телендә. Артистларыбыздан без сорыйк инде, Рузилә, менә бу яңа сезонда сез нинди рольләр
башкарачаксыз һәм бу рольләр аша нәрсә җиткерергә телисез укучыларга, тамашачыларга? Хәерле көнне барыгызга да. Мин инде бу яраткан театрымда 15 ел хезмәт итәм. Һәм менә бу яңа спектакль турында әйтеп китәсем килә. Мин бу спектакльдә төп рольләрнең берсен башкарам, Таңсылу образы. Мин бу образга бик дулкынланып алындым. Чөнки шушы төп образ ул спектакльне үзе артыннан җитәкләп барырга тиеш. Әлбәттә, ул бик зур җаваплылык сорый. Һәм менә үземнең остазыма Илдус Насырович Зиннуровка, безнең театрыбызның баш режиссеры, бик зур рәхмәтлемен, чөнки ул шушы Таңсылу сыйфатларын миндә күреп, һәм шушлай ышандырып тапшыруына мин бик зур рәхмәтлемен. Әле шуны, гафу итегез, шуны әйтеп китәсем килә. Образ өстендә эшләү процессы бик катлаулы һәм актердан теге зур җаваплылык, зур осталык таләп итә. Мин дә беренче менә бу шундый зур роль, ул менә кичкенә генә рольләр уйнап килә иде. Мин аңарда инде мөмкинлекләрен белеп, менә бу яшь артисткага әлбәттә аны тәкъдим иттем, эшлибез. Ул тырыша, аның мөмкинлекләре бар. Артист бит ул роль сагына үсә. Әгәр артистның роле юк икән, ул үсми, ул артист. Киләчәктә Розилә безнең театрыбызның, татар группасының менә бу баш рольләрне башкаручы яшь артистка булыр дип ышанам мин. Озак еллар безнең театрда Рәмзия Фәйзуллина баш рольләрне уйнады. Ул матур итеп җырлый, тавышы матур. Татарстанның халык артисткасы, Тантана премиясе лауреаты. Ләкин вакыт уза, ул инде хәзер өлкәнрәк. Менә яшь артистларга да рольләр бирәбез. Ул гына түгел, тагын икенче безнең артисткабыз, шулай өметле артисткабыз Альбина Шагалиева белән алар менә бер рольне икәүләп башкаралар. Беренче премьерларны ул уйнаячак. Анар инде Альбина да теге бераз репетиция ясап, ул да уйнар дип уйлыйм. Мин дә бер кеше әйтеп китәм инде, исәнмесез, хәерле көн барыгызга даган. Артист тормышы ул бер яктан караганда матур, икенче яктан караганда авыр. Мин шушы театрымда эшләүемә мин үземне бәхетле дип саныйм, чөнки менә 20 елдан артык эшлим инде. Һәм үз эшемне бик яратып эшлим. Менә сезнең алда бай курчагы басып тора, шушы таңга йолдыз топкан кыз әсәреннән бай курчагы утырып тора. Әлбәттә инде төрле рольләр башкарырга туры килә. Геройны дагын, тискәрене дагын, шүрәлесен дә, аюын да. Безнең инде курчак театры булгач, урман җәнлекләре күбрәк туры килә. Шуңа күрә ничек дип әйтәм, эшләү дәврендә артистка, курчак театры артистына әлбәттә бик икеләтә авыр дип әйтер идем. Драм театрыга караганда biz курчак тере булмаган курчакны җанландырабыз. Шуңа күрә бездән бик күп физик яктан дагын, шушы мораль яктан дагын бик күп эшләргә, үзебез өстендә үзебез эшләргә туры килә. Инде шуңа күрә безне лаеклы ялга ирдәрәктә чыгаралар. Ансында әйтеп китәсе килә инде. Чөнки курчак театры артистына икеләтә авыр. Менә инде тагын бер ике сүз генә әйтеп китәм. Кәкрүшкә, Ренат Харисның Кәкрүшкә спектакленнән төп рольне башкарам. Башыннан алып ахырына хәтле. Инде чыгып киткәндә куллар сызлап чыгып китә. Ул авыр бер яктан авырлыгы да бардыр. Но икенче яктан балаларга шушы спектакль не күрсәтеп тәрбия бирергә тырышабыз без. Татар телен саклап калырга тырышабыз. Без әлбәттә татар теле, татар артистлары, татар төркем артистлары. Безнең инде Росет Норынны дагын Илдус Насырович та дип китте. Безнең күп татар спектакльләребез бар. Аның һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе
берсеннән берсе яхшы тәрбия бирә торган спектакльләр. Әлбәттә, без инде Казанда гына ятмыбыз, без инде читкә дә чыгабыз, аннары соң инде үзебезнең вакытлы гастрольләребез дә бар. Шуңа күрә татар телен саклап, татар балаларына без мәгънәви не бирәбез? Тәрбия бирәбез, әйе. Афу итегез, мен әйтеп китәм, бұл тыңлаушыларға қызық булыр дип уйлыйм. Юра Чуктеев Крашин егете бит инде ул. Күрәсез, гәүдәсеннән дә күреп торасыздыр. Театраль Сабантуйда 2 мәртәбә батыр калган егет ул. 2 мәртәбә машина атты. Анысы кирәк мәсәле. Юк инде, анысы да кирәк. Biz горурланабыз. Безнең Курчак театрында шундый егет эшләнгән. Һәм беләсезме, менә кемнәр эшләй ала Курчак театрында? Равил Файзуллинның бик талантлы шагыйрь, мине бик ярата торган шундый сүзләре бар. Яшәсен ирләрнең көчле булып та, сабый булып калалганы. Менә Курчак театрында эшләүче Юрий Чуктеев шундыйлардан. Ул бик көчле, ләкин аның күңеле сабый. Siz biləsiz, Курчак театрына балалар хәзер 2 яшьтән килә. Аларның җаннары ак кәгазь кебек безнең театрга килгәндә. Менә безнең коллектив ничек гашык итәләр аларны. Курчак театры сәнгатенә бездән соң бит инде алар башка театрларга тамашачы булып күчәләр. Курчак театрыннан бик нык тора бу. Әйберләр зависит рус әйткәндә, шуңа күрә менә беләсез, безнең Казанда гына шундый матур бина төзелде. Мин Тимер Шарипович аны ишетеп, чөнки Гёте әйткән, театр куклы волшебный фонарь, бинаны күрү белән бала театр сәнгатенә мөкиббән китәргә тиеш. Рөстәм Нургалиевич ул вакытта премьер-министр иде. Һәр Төзүчеләрнең планеркаларында үзе катнашып, 3 елда, 3 айда шундый бина өлгерттеләр. Менә без каягына барсак та, бүтән кеше Рәсәйдә безнең бина турында ишеткән, бүтәнесе безгә гастрольгә килергә тели. Әлбәттә, бина да безгә зур планнар үтәргә ярдәм итә. Чөнки сез бит барыгыз да беләсез, бюджетта акладлар бүтән җирдә зур түгел. 10, 11, 12, 15 меңгә кадәр менә артистларга да яшәү өчен, үсү өчен хәзер бушка общежитиялар бирү юк, квартирлар бирү юк. Менә бер 10 кеше бездә ипотека гына түли. Шуңа күрә әлбәттә biz үзебез эшләгән акчаның хәзер 50%-ын надбавка итеп түләргә ярый. Әле бит аның тавыш режиссерлары бар, художник по свету дигән технический вузлар бетергән кешеләр бар. Алар бүтән җирдә востребованы рус әйткәндә. Кемне генә алсаң да, театр ул күмәк хезмәт, аның керү белән гардеробщицаларынан башлап, чисталык булмаса театрда, шул ук мин аны әйтергә яратам, шоферлар булмаса, менә алар бик зат көрүп әле нефть районнарыннан кайттылар бер ай элек. Без 2 группаны да, менә Төркиядә алар 3 мәртәбә булды. Буланудыга башта рус группасыннан татар группасы барды. Казакстаннан әле яңа кайттылар, Актүбә шәһәреннән рус группасы Белгородта иде. Һәр гаиләдә кебек без әлбәттә 2 группада гастрольләргә дә чиратлы барсыннар дип тырышабыз. Һәм бүтән яктан да бүтән әйберләрне искә алырга тырышабыз. Шуны әйтә идем. Аннан соң менә театрга бит инде сәнгатьне яраткан кешеләр килә. Үзегез беләсез, Курчак театры сәнгатын, мен театр сәнгатын. Рузиләнең аның әтисе драма комедия театрында халык артисты. Исеме? Нуретдин Нәҗмиев. Нәҗмиев икән белән исемен оныттым. Нуретдин Нәҗмиевнең кызы ул. Шуңа күрә менә андый әйберләрдә Нәдә сезгә әйтергә булдым, сезгә бәлкем шулай кызыктыр. Журналистлар битләр бүтән әйберне белергә тели, һәм сезнең аркылы тамашачылар, укучылар. Рәхмәт, сорауларга күчек. Рус Сәйетнуровна, менә заманында тел мәсьәләсе авыр торган вакытларда 88дә ялгышмасам, сез Шыңгыз Айтматовны куеп Маңкорт образын керттегез, әйме татар дөньясына. Менә хәзер тел мәсьәләсе шунап та җиңел тормый. Бүгенге вакытта менә шушындый ниндидер
кую әсәрләр бармы һәм андый әсәрләр кую планыгызда бармы сезнең менә шушындый югарылыктагы? Менә яң Камал театры мәңгелек буранына койды бит инде. Әлбәттә, мин Камал театрының бүтән премьераларын карап барабыз без Илдус Насыйч белән. Мин үзебезнең спектакльне уйлап утырдым. Бик дөрес әйтәсез. Татар теле биткән вакытлар иде инде 35-нче мәктәптә генә сакланып калган иде. Ул инглиз һәм татар мәктәбе иде. Менә хәзер Минтимер Шарипович бик дөрес әйтте. Инглиз, рус, татар мәктәбе булса, миңа калса, андый мәктәпкә бүтән кеше балаларын бирек атлыгып торыр иде. Менә Самарда да без фестивальдәләр булдылар сентябрь айында. Анда шундый мәктәп бар. 400 укучы укый. Бүтән Самара зур шәһәр беләсез. 1,5 миллион кеше яши. Бүтән җирдән балаларын китерәләр ул мәктәпкә. Чөнки алар бүтәнесе дә егыны да бик әйбәт тапшыралар һәм бүтәнесе югары курсларына керәләр. Менә шул заманнарда инглиз һәм татар мәктәбе генә калган иде дидем. Бүтән татар мәктәпләре гомумән юк иде Казанда. Бу 80-нче елларның башы. Һәм менә әле бүген әйтмәдек, Равил Бухараевның әлбәттә Муса Җәлил турында, Тукай турында спектакльләр бик уңышлы булды. Әле дә Апушның тылсымлы төшләре ул репертуарда. Менә Зөлфәт безгә 6 әкият язды. Ул бик талантлы шагыйрь, ишетеп беләсездер. Һәм беләсезме, анда шундый Чыңгыз Айтматовның прозасы белән Зөлфәтнең поэзиясы шундый үрелеп баралар иде ки, аны карамаган кеше калмады һәм кирип әйттеләр, бүген курчаклар елаттылар дип. Курчак ул көлдерергә ныгырак сәләтле, чөнки русларда да, бүтән Европада Петрушка кебек Полишинель, Панча, Пульчинелла һәм башкалар шундый петрушкалар, алар базарларда кешеләрнең җитешсезлекләрен, частушкалары җырлап, высмеивать итеп, менә шулай туган театр ул Курчак театры. Менә Курчак әгәр дә ул елатырга сәләтле икән, ул инде гомумән бик нык Курчак аркылы елату кешене. Анда Илдус Ахматҗанов укый да, аның башында Казангаптың мәйтен алып кергәндә, шундай Зөлфәтнең шигырьләре яңгырый иде. Иртәгәсе көнне кемнәр атлап узар, без дөньяны атлап узган юлдан, ком басмасмы безнең сукмакларына, уйлан кешем, уйлан, уйлан, уйлан. Безнең зак сөйләмим, закка китә, шуңа кыскача әйтәм, безнең оныкларның аңнарын капламасмы кара куе томан, кояш бездән йөзен чирмәсме? Уйлан кешем, уйлан, уйлан, уйлан. Миңа калса, менә хәзер дә бу бик актуаль. Илдус Насыйч белән без сөйләшәбез. Әгәр дә яңадан ул спектакльне куйсак, менә ул вакытта бүтән мәктәпләр карап чыкты ул спектакльне. Әле аны алыштырырлык бүтән мин әсәрәлегенә күрмим, ләкин без ул турыда уйлыйбыз, сез бик дөрес әйтәсез. Рахмат. Сораулар бармы? Есть вопросы? Я Махмутова Диана. У меня такой вопрос. На каких сценах идут татарские спектакли? Цены? Сцены. Да. Малые, большие. Это стоимость или зал? Нет. На каких сценах идут татарские спектакли? В основном... Я же говорил, на большом и на малом идут. Я уже говорил об этом. Спектакли идут. Раньше мы думали, я извиняюсь, раньше мы думали, все-таки будет татарская группа на малый, но мы сейчас, извините, и русские спектакли маленькие идут. Дюймовочка, не хочу, не буду. Идет коза рогатая, вот такие маленького формата спектакли идут на малой сцене, они на подушках. И татарские спектакли тоже идут на большой сцене, когда есть спрос. Такие как Каргушка, Кажаблян Сарык, һәм башкалар. И Казак Шурәле. И Казак Шурәле, Гөлшат Зайнашевның менә аннар кояш һәм кар бөртекләре менә без яңа елда уйнаячакбыз. Әлбәттә, зур сәхнәдә уйналалы спектакльләр, бик матур румын әкиятләреннән нигезләнеп язылган бар пьеса Веселовның кояш һәм кар бөртекләре, аның нигезендә менә бу яхшы эш өчен үзеңне корбан итәргә әзер тор дигән фикер ярта. Аны балалар бик яратып карыйлар. Ул зур сәхнәдә булачак. Яңа елда рәхим итегез, килегез. А были ли явные провалы постановок?
Что сказать? Были ли явные провалы постановок, ну, в связи с тем, что мало народу пришло? Нет, все спектакли разные. Бывают очень удачные, бывают не очень удачные. Как в любой работе, как в любом театре, естественно, все спектакли не равноценные. Тем более здесь учитывается воспитательный момент. И поэтому, знаете, особенно вот если быстро перевоспитывается, например, отрицательный герой, дети ведь должны поверить в это. Такие моменты были. Вот я работаю в театре 68-го года, и по-русски вы татарский понимаете язык? Аңлайсызмы? Без меня... Татарча сөйлегізді. Татарча. Орысша сұрау берілді бит. Бәлки ол аңламайды татарча. Шуның үшін айтам. Аңлайсызмы татарча сіңілім? Yok, başını silkemi. Орысча жауап берген. Я работаю в театре 68 года. На моем веку я не помню такого в театре кукол, чтобы какой-то спектакль был провал. Потому что в театре кукол спектакли создаются очень трудно. Каждый кукол, вот это вы видите, руками делается. Огромный труд. 2, 3, 4 месяца делается. Ну, по-разному бывает. Но мы с таким трепетом, с таким относимся к подбору репертуара. Хотим с каждым спектаклем что-то новая мысль звучала, я уже об этом говорю. На мою, вот я сколько, чтобы вот поставили спектакль, чтобы он нашел, слава Богу, будем говорить. Нет, но я по этому случаю я хочу сказать, когда был Рафис Курбан председателем Союза писателей, объявили конкурс, спасибо им, на создание пьес на русском, на татарском языке для театра кукол. Я как член жюри, мне дали 19 пьес. Представляете, ни одна пьеса, написанная нашими драматургами, она, как говорится, не подошла даже для того, чтобы начать работу с каким-то материалом, мы не смогли. Конечно, это больная тема для каждого театра, это драматургия, но не всегда удается, это огромный труд. Не каждый поэт может написать, как Зульфат, как Ринат Харис, как Рузаль Мухаммед-Ша, как Гарей Рахим. Не каждый может. Мы работаем личностями. У личности есть что сказать. Но там, конечно, были пьесы, будем говорить, не очень интересных, на наш взгляд, деятелей, писателей, и, естественно, и мыслей, на что мы могли бы обратить, чтобы захотели работать, не было. Это огромный труд. Мы зафлит нашего театра, здесь присутствует, работаем. Это не только наша, как говорится, боль, это, будем говорить, это огромная работа, огромная проблема любого театра, особенно татарского. Но я вот в связи с этим я хочу сказать, и дольше века длится день, тогда сначала я хотел поставить плаху Чингиза Айтматова, когда только вышло это произведение, я захотел, и вдруг я узнал, академический Камалский театр, Дамир Сиразиев ставит спектакль, и тогда я обратил на произведение Айтматова, которое раньше и дольше века длится день, если вы помните, там есть легенда, Жура Суетурна очень говорила об этом. И мы взяли за основу эту драматургию. Обратились, Русайзен, спасибо, Зульфат, это глыба, это талантливый человек, это гениальный человек. Мы с ним начали работать. После этого Зульфат написал для нашего театра 5 или 6 пьес. Да, есть Ринат Харис, есть вот Рузаль Мухаммед-Ша. Сейчас для нас мы открыли Ркайли Зайдуллу, вторая пьеса, первая пьеса Бюрежиляги, Волчья ягода, тоже интересная драматургия. Театр успешно может работать, если когда есть, как говорится, талантливые драматурги, наверное, талантливые режиссеры, талантливые актеры, и музыка очень большое значение имеет. Художник, успех спектакля кукольного 50% зависит от художника, потому что художник театра, спектакля, он не только оформление, как говорится, придумывает еще характеры. Смотрите, такие яркие характеры. А создано русским, извините, по национальности художником. Интересное. Мы вот действительно будем надеяться, что спектакль получится интересным. Это
огромная работа. Я для извиняюсь, всех. художник в театре кукол создает образы действующих лиц, поэтому у них даже зарплаты в театре кукол у художника и режиссера одинаковые. От него зависит, какие образы, какие куклы будут созданы. Нет, по очереди. Предстоящий 2019 год будет год театра. Что-нибудь готовят для нас, для юных зрителей, театр «Кукла Кият»? Новое. Татарское и не только. Я уже сказала, Вы прозвучали, сказка о царе Салтане, Шумбай и Альфия. В театре кукол 4 постановки. Здесь же все руками делается. До 28 кукол. Вот знаете, у нас очень талантливые Валентин и Александр Губские работали. Очень талантливые, не только по России, среди кукольников мира были известные. Вот при мне сколько людей приходили, не буду озвучивать фамилии, просили за любые деньги свои куклы создать. И для подарка они никогда, и Качаловские, и Камаловские приходили, но они никогда ни одну куклу на заказ не делали, потому что они не успевали в театре выпускать спектакли. Поэтому, когда, знаете, вот есть такие зрители, вы еще больше играете. Мы и так 8 спектаклей играем, есть же охранная норма. Я отвечаю, я говорю, артисты не железные, театр не резиновый. Это вот еще ставьте, еще играйте. Про новогодний я сейчас сказала. Еще раз говорю, в театре 4 постановки официальных. Так как у нас не маленькие спектакли, мы еле-еле успеваем. У нас цеха, все в цехах готовится, художники-бутафоры. И не такой большой штат в театре кукол. Одна швея, одна закройщица, скульптор, декоратор. До 9 каждый день почти задерживается. Потому что очень много надо создать куклы. Вы же знаете, и папье-маше, и полистиролен, это все человеческие руки делают. Поэтому вот 4 постановки я вам назвала уже. Сказка о царе Салтане, Йолдус Тапкан кыз, Альфия и Шумбай, и на русском, и на татарском. Светлана Дорожко, она гениальный режиссер. На татарском языке. Она на татарском будет, да. Очень хорошо. Спасибо. Потом. Росайт Нуровна, татар спектакльләренә безнең җитәкчеләребез, түрәләребез балалары белән йөриләрме? Һәм кемнәр килә? Менә 6 ел буена Рөстәм Нургалиевичның малае Искәндәр безгә һәр вакыт йөрде, йөри. Аннан соң Фәрит Хәйрулловичның 2 оныгы да һәр вакыт киләләр иде. Аннан соң прокурор, экс-прокурор республиканың Амировны һәр вакыт үзенең внучкасы белән русча инде әйтмичә булмый килә иде. Липужина әйтә иде, үзе минем Маша оныкчыгым сездә үсте дип. Һәр атнаны киләләр иде диярлек. Зилера Кимьяновна үзенең оныклары белән еш килә иде. Водопьянова, хәзер инде ул эшләмәй. Безнең буклетта аларның фоторәсемнәре дә бар. Карыйсыгыз килсә, кемнедер оныткан булсам. Язучылар, артистлар күбесе әлбәттә безнең театрга йөриләр. Гүләндәм Фатхуллина, реальное время. Татар спектакльләренә гомумән ихтыяҗ зурмы, кеше киләме бу спектакльләргә? Бу беренче сорау һәм икенчесе, менә шул ата-аналар язган хатта, алар язганнар иде, менә бу татар спектакльләренә пиар җитми дип. Сез бу фикергә ничек карыйсыз? Нәдерестән дә, мәсәлән, мәктәпләрдә бәлки ничектер эш алып барыргадыр алар. Без бит инде ничә ел эшлибез, әлбәттә. Ул язган кешеләр әз генә уйлыйлар микән, нишләп инде без пиар дигән әйберне белмәйбез дә, нишләп инде аның белән шөгыльләнмәйбез дип. Әлбәттә, менә безнең әйттем, штатта педагог бар. Һәр репертуар буенча без шундый бит чыгарабыз. Бүтән мәктәпләргә дан итеп бирәләр. Аннан соң реклама театр янында да бар, ул җитәрлек, ул гына пиар була алмый, әлбәттә. Менә бүтән балалар бакчаларында эшләүчеләрнең җитәкчеләрен җыеп, аннан соң тәрбия буенча завучларын җыеп, без үткәрәбез шундый
мероприятие деген сөзін ұттым. Біз аларға көрсетеміз, біздің репертуарда нендей спектакльлер бар, татарша нендей спектакльлер болғанлығын. Білесің, балалар бақшаларында үйрейлер шундай 2-3 кішіден тұрған частный театрлар. Біз Құршақ театрынан деп айталар, ол да енді базарда да бет міне бірер товар яқшы сатыла екен, бітінісі yok, міне біз шул товарын сатамыз деп айтылар. Шуның көбік мен аларға айткенім бар, бітін міне әлбетте министрлықларынан, управление образованиядан тәрбиешіне кім жауап бере аларын шақырып ішлейбіз. Мен айтам, нишләпсің сіз алардан сұрамайсыз документлар. Шынки biz men üzüm qarşı beyten balalarına profesyonel Құршақ театр спектаклінен mahrum etesiz. Аларның әзгіне бәлкім хақы да шөздір, әлі біздің көбікшілерділер. Біздің театрда 97 кіші спектакльге әшілі бетінде айтабыз. Анда біздің театрға шықпай алынмаған, яки ендір сәплер бойынша кеткен кішілер үзлерін ендір Құршақ ясайларда үйрейлер балалар бақшаларында. Біз оңмен коллектив білән аңа бек қаршыбыз. Ондан соң біздің бір халық артистка, сол бек талантлы кіші, аның әлі принцесса Крапенко деген голланд әкетіне өзен синировка yazып, шығырлары бек матураның өзі қойды ол спектакліне. Сахнадан қарап тұрамын дей, хаман түшіріп отыраларды. Аның бітірісін аңлатып бітіріп болмай, ол түшіп, әлбәтті алар білән негізаққа да кірген. Чөнки менен соң біз Барнауылға барғанда болды бұл хәлләр күрсәттілерді. Шундай бір частный театр біздің Царевна Лягушканы, Али Баба и 40 разбойникпен түшіргенлер де үзлері ясағанлар. Біздің решение ол Губскеннің анда ағаш шундай жемешлер бесе отыра. Менә шундай частный театрлар әлбәтте бізге эшләргә құмаша өйтәләр, ләкин балалар бақшалар жетәкчеләре барыбер кертәләр күбесе Біз бақшаларда йөрмәйбез диярлек. Ondan соң әлбәттә соңғы вакытта гына Зөлфәтнең юбилейына үткәрдек кичә, аның шигырьләрен ятлап, аның спектакльнән үзекләр күрсәтеп, гаиләсен, оныкларын, балаларын чакырып. Шулай ук Абдулла Алишка үткәрдек анда кичә, шулай ук аның бүтән якыннарын чакырып. Менә шундый кичәләр дә үткәрәбез. Ничә ел театрда эшләп, пиарны гына беләбез, әлбәттә, бик тырышабыз үзебезчә. Ләкин мен бит әйтәм, ул бит сәп түгел, рус спектакльләрен әлбәттә күбрәк сораучылар, билетларда, заявкаларда. Аның күбесе менә шулай әйтәләр, татар спектакльләре юк. Беләсез, кызганычка каршы касса аша бит барыбер азрак сатыла билетлар татар спектакльләренә. Искәннән соң мен әйткәнем бар журналистларга, менә сезгә дә әйтәм, яхшылыкны да күрергә кирәк. Без иске зданиедә гомумән татар группасы гастрольләрдә йөри, бер генә сәхнә иде. Хәзер менә бер спектакль куя идек без иске зданиедә. Хәзер инде 8-12 спектакль ойнап куябыз. Аны беркем дә әйткәне юк, Құршақ театры менә һаман репертуарын киңәйтә, күбрәк спектакльләр куя дип. Аны шулай күрә белергә кирәк, артистлар аларга бит аны ишетү шулай ук дөрестлек түгел ул. Тагын бер сорау гына бирик. Следующий вопрос. Здравствуйте, меня зовут Виктория. Вопрос. Как решается проблема с нехваткой билетов, в особенности в новогодний сезон? Что? Как решается? Вопрос с нехваткой. А как решается? С 1 сентября уже мы начали принимать заявки на коллективное посещение, я сказала. Никто их не отменял. Потом, вы же вот понимаете, это, я всегда говорю вам правду, естественно, в течение года же тоже надо заполнять залы. Те организации, которые постоянно с нами работают, школы, мы стараемся в первую очередь удовлетворить их запросы. Через кассу, через портал правительственный, Концерт.ру, пожалуйста, кто хочет, могут всегда купить билеты. И открытые продажи была. Вот знаете, сейчас в последнее время, кто вот работает долгие годы в театре, с каждым днем труднее работать. Такие претензии предъявляют, которые театр не заслуживает даже. Вот уже на татарские спектакли целую неделю на кассе есть билеты. Так решаем. От кого вот
поступили заявки с 1 сентября. И еще раз говорю, постоянно, кто с нами работает, мы на Новый год в первую очередь стараемся удовлетворить их просьбы. Потому что целый год нам надо потом работать. Рахмат, біздің уақытымыз ұзағына жақынлашты. Тамашашыларға әйтесі келген фикірлеріңіз бәлки қалғандар, жеткересі келген. Әйтесі келген сөздеріңіз қалмады ма тамашашыларға жеткересі келген? Бір-екі сөз айтып кетегенде, әлбәттә енді мен айтып кеткенем, біздің спектакльләрбез бик көп. Балаларына өзебезнең матур-матур спектакльләрбезгә чакырып калабыз. Ел сайын біз яңадан-яңа спектакльләр чыгарабыз. Һәр вакытта килегез. Biz sizne kütüp kalabız. Tizden яңа yıllar bular barısında kileşek яңа yıl bilen kutlayayım. Kurşak tiyatr her vakitte, her yılını başka tiyatrlardan üzünşeylikli bularak her yılını яңа mine bu çırşı beremuzdıra. Tatarışada, Uruşada. Aynı biletlerin satıldı bitti. Mine 19. noyabr'de bütün biletler satıldı bitti diye ettiler. Mine bilesiz mi? Aynı biz Кинрегатюль шатланырга тиешбез. Демәк, Курчак театр Казандагы ул популяр, демәк, аның спектакльне яраталар. Бинасын гына түгел. Менә мин әле күптән теләгән карап утырдым. Менә бу бизнес онлайнның аның андагы менә бу язуларны нинди теге башка шәһәрләрдәге кешеләр килеп шаккатып, безнең спектакльләргә шаккатып, безнең бинага шаккатып китәләр. Әлбәттә, бина үзе генә бизәми, аның эчендә салган фикере менә спектакльләр бизи. Без biraz kritikçilik karibizdir özümüzün tiyatrımızga. Amına kirgen kişiler, nişle bizim şehrimizde şunday tiyatr yok. Nişle bizim şehrimizde şunday spektakller yok deyip kiteler Rusya'ya etmişli. Biz onun bilen de gururlanığa tiyişmiz. Barıqsında kileşek yaңа yıllar bilen isen sağlık, selamet bulduk. Bizim spektakillerge kiligiz, balalarınızı alıp kiligiz. Mine Rusya'yı ayıtı bitirmedi. Kızlanışa karşı biter bizim jitekçiler bik alıp gelmeler üzerinin Tatar spektakllerden balaların. Mene min Rusya'yı ayıtı. Gil Rus spektakline sırılar. Lakin kübüsü kileler Rus spektakline. Mene olda problemi var. Problemi var. Biz işleybiz, tırışabız. Spektakllerni kürsüdəbiz, zallarımız tuğla. Ələgənə mənə Rusya'dan aytdı, Aktübə şəhərində buldu Qazaxstanda. Biz anda Zülfətnin Taunğa Şulpan Ayğa Zıxra spektaklini alıp bardıq. Anda şunday jüriydi, avtoritetni, ayttılar. Qazan Qurşaq teatrı, akademiya dərəcəsində işli degen bar mənə şunday absurdiyeni buldu, anı koydular. Mənə biz bizning Rossiyadan bizning teatrımızga bizni çakırdılar Kanныga Qurşaq teatr festivaline. Biz anda iki grupa bilen bardık. Rus hem Tatar tillerinde. Bizden de aya göre basıp karşı aldılar. Birisi Guselebi olsa Rus ekiyeti. İkincisi Tatar ekiyetlerine negizlenip koyulgan. Bardım kölge saldım karmak. Mine kul şavıp şunday alkışlar bilen kümdüler. Ol bik kişili festival. Anda mine etken şaşıyla bir Mezyer teatrı zorlar için koydu spektakl. Bizden şapkatıp karadık. Bizning 85 yıl tulla kilesi yılga teatrımız ol bik zor yol üttü. Türlü spektakller koydu. Biz hazırımına Tatar tilinde de zorlar için spektakller koyu tradisiyaсын tağın mine alğa sıra biz zamanında indi biz Batullah'nın İlhanur Şaq, Kerim Tünçür'ün Han kızı, onlar Yunus Safiullah yazdı Kıyamet günü hem başka Dilafruzga Dürtkiyev bir küp Tatarşa'da koyuldu. Yana binada elbette mine bu zorlar için Rus tilinde de Tatar tilinde de spektakllerini kileşekte de koyacakız. Верен белән сезне киләчәк, верен белән. Я два слова скажу. Лафа итегез, я на русском языке скажу, и русский есть. Знаете, я советую вам, можно 100 раз слушать, но один раз лучше увидеть, это уж известно. Вот на Новый год мы вот с режиссерами во всех театрах были. Я представляю, какие там елки, какие интермедии. Я приглашаю вас в наш театр. Если мы играем на татарском, не секрет, некоторые театры половина на русском, половина на татарском играют. Я против таких интермедий, таких спектаклей. Я даже считаю, что не в наушниках, а так надо смотреть татарские спектакли. Аж какая там разница, я говорю, если в наушниках
наушниках сидеть, русский текст слышать. Поэтому, если мы хотим научить на татарские спектакли, если придете, сами увидите. Интермедиа у нас только на татарском, спектакли только на татарском, без всяких таких смешений. Поэтому действительно приходите сами на наши спектакли, обратитесь ко мне, если есть какие-то проблемы. Я всех вас, как гостей, приглашаю. И посмотрите сами на наши интермедиа, как на русском, так и на татарском языках. Добро пожаловать на Ханума и Ночь перед Рождеством. Это на русском языке вечерний спектакль. 6 вечера начинается. Спасибо. Рахмат бик зор барыгызга. Спасибо.